Кыяш җирне яктырта, белем кешене. Әнә шундый белем нуры яктырткан балалар бүген безнең студиябызда үзара белем көчен сынаша. Алар белән без озакламый танышырбыз. Әлегә хәерле көн, исәнмесез, мөхтәрәм телевизор караучы дуслар. Эфирда тамчы шоу интеллектуаль күңел эш тапшыру һәм без башлыйбыз. Бүгенге уен дәвамында башкалабызның 2 мәктәбеннән килгән команда җыелды. Алар белән якынрак танышып алабыз. Сары өстәл артында бүген Казан шәһәренең Идел буе районында урнашкан 129-нчы мәктәп вәкилләре Зифа, Искәндәр һәм Фирүзә. Бергәләшеп алар Ташкыннар командасы, алкышлар сезнең өчен. Дуслар, сезгә каршы бүген Казан егетләре командасы, ул да булса Камил, Рамазан һәм Әмир. Алар безгә Казан шәһәре Совет районында урнашкан 171-нче мәктәптән килеп җиттеләр. Алкышлар сезнең өчен, егетләр. Һәрвакыттагыча безнең тапшырыгыбыз бәйге формасын алып тора. Димәк, ахырда без һичшиксез җиңүче исемен ачыкларга тиеш булабыз. Әлеге эштә безгә мөхтәрәм экспертыбыз ярдәмгә килә. Аның белән сезне таныштырып узам. Уен дәвамында безнең белән бергә Татарстанның ат казанган артисты Энҗе Фарук кызы Камалиева. Аннан тыш сезнең белән таныштырып узасы команда бар. Ул да булса Җанатарлар командасы. Алар бүген күп санлы, димәк, алкышлар студиябызда көчле булырга тиеш, шулаймы? Сезгә тәкъдим итәсе кеше мин генә калды. Минем исемем Адилә Бектимирова һәм әнә шундый составта башлап җибәрәбез уеныбызның беренче турын. Безнең белән калыгыз. Эфирда беренче тур. Мәгълүм булганча, әлеге турда без бирелгән темага сөйләшү алып барабыз. Сөйләшү әлбәттә бер яклырак булыр, чөнки сораулар миннән, ә җаваплар сездән, хөрмәтле командалар. Барлык сораулар һәм җаваплар бүген кышлар темасына багышланган булачак. Әзерләнеп килдегезме сез, дуслар? Әйе. Әзерлек дәрәҗәгезне без бергәләшеп сораулар ярдәмендә тикшерербез. Һәрбер командага 7шәр сорау каралган. Шунысы да мөһим, әгәр бер команда сорауга җавапны белми икән, сүз көндәш командага күчә һәм шушы очракта өстәмә балл туплау мөмкинлеге дә булачак безнең командаларда. Шуңа күрә һәрбер сорауны игътибар белән тыңлап җавап бирергә тырышыгыз. Аңлашылдымы? Сорауларны мин әлбәттә чиратлашып бирәм. Иң элек җавапларны сез күрсәтмә такталарга инде соңыннан безгә җәенке формада яңгыратырга тиеш булачаксыз. Зәңгәр өстәл вәкилләре, сездән башлап җибәрәбез. Казан егетләре командасы, беренче сорау, игътибарлы булыгыз. Пеликаннар нәрсә аша сулый? Димәк, пеликаннар нәрсә аша сулый? Әлеге сорау сезнең өчен, егетләр. Пеликаннар томшык аркылы сулыйлар. Томшык аша дип кабул иттек. Сезнең җавапны инде дөрес җавапка күчергә дә мөмкин. Күбесенчә уртача һәм тропик поясларда яшәүче бу кош, чыннан да томшык аша сулый. Афәрин, дуслар, икенче сорауга күчәбез ул көндәш команда өчен. Ни өчен член суга чуммый һәм суда йөзми? Ни өчен член суга чуммый һәм суда йөзми? Зифа. Чөнки членнәрнең канатлары бик тиз юешләнә. Канатлары, ягъни каурилары бик тиз юешләнә. Алар су янында яшәгән булса да, суга чуммый, йөзми. Чөнки сез әйткәндәй, аларның канатлары, каурилары бик тиз юешләнә. Әнә шундый да әлеге сорауның дөрес җавабы өченче сорауга күчәбез. Фото сорау рәвешендә бирелгән, димәк, карыйбыз экранга һәм җавап бирергә тырышабыз. Экранда күрсәтелгән кошны атагыз. Димәк, экранда сез нинди кошны күрәсез? Кара бүрек. Кара бүрек дип кабул иттек сезнең җавапны, шулаймы? Әйе. Тыңлап карыйк әле башка версияларны, көндәш командалардан. Экранда сез нинди кошны күрәсез? Без күрәбез купшыл кошын. Тап шыпшыгы семьялыгына кергән әлеге кошыннан да купшыл һәм сезнең җавап дөрес. Афәрин, дуслар, 4нче сорауга күчәбез. Ул яна сезнең өчен кайсы кош матурлык символы булып санала? Димәк, кайсы кош матурлык символы булып тора? Әлеге сорау сезнең өчен, Зифа. Ак кош кошы. Ак кошны без табигатьнең йөзе кашы яисә матурлык символы дип тә атыйбыз. Афәрин, Зифа. Бер бал сезнең якта 5нче сорауга күчәбез. Егетләр, игътибарлырак булыгыз.
Нара чыпчыклары бер-берсеннән нәрсәсе белән аерыла? Нара чыпчыклары бер-берсеннән нәрсәсе белән аерылып тора? Рамазан, әлеге сорау синең өчен. Нара чыпчыклары сайрау белән аерыла. Димәк, аларның тышкы билгеләре буенча аерып булмый диярлек, ә инде сайраулары аларның аерылып тора. Афәрин, бер бал сезнең якта. 6нчы сорау янә фото сорау рәвешендә бирелгән. Карыйбыз экранга һәм җавап бирәбез. Экранда күрсәтелгән кошны атагыз. Экранда сурәтләнгән кошны атарга кирәк сезгә, Зифа. Бытбылдык кышы. Экранда бытбылдык сурәтләнгән. Афәрин, кабул иттек сезнең җавапны. Ул дөрес. 7нче сорауны яңгыратам сезнең өчен Казан егетләре командасы. Ул чебенче кышлар семьялыгына керә. Әдәттә Көньяк Европада кышлый. Ояларын кипкән үлән, нәзек чыбык тамырлардан лишайник һәм мүктән кора. Сез кайсы кыш турында бара әлеге сорауда? Димәк, аның кыска гына тасвирламасы яңгырады. Сезгә аны танып алырга кирәк. Ул чебенче кышлар семьялыгына керә. Әдәттә Көньяк Европада кышлый. Ояларын кипкән үлән, нәзек чыбык тамырлардан лишайник һәм мүктән кора. Сез кайсы кыш турында? Әзерме җавап, Әмир? Сүз Милә чыпчыгы турында бара. Менә Милә чыпчыгы турында сүз бара иде әлеге сорауда. Дәвам итәбез 8нче сорау чиратта. Кара бүрек нәрсә белән туклана? Кара бүрек нәрсә белән туклана? Рәхим итегез, Ташкыннар командасы. Кара бүрек бөҗәкләр, үсемлекләр һәм личинкалар белән туклана. Кабул иттек сезнең җавапны. Көндәш команда ничек уйлыйсыз сез? Без уйлыйбыз җиләк-җимеш белән туклана дип. Җиләк-җимеш һәм үсемлек орлыклары әлеге сорауның дөрес һәм төгәл җавабы. Һәр ике командага да берәр балл каралыр әлеге очракта. Кабул иттек, бик зур рәхмәт. Дәвам итәбез. 9нчы сорау фото сорау рәвешендә бирелгән. Карыйбыз экранга һәм җавап бирәбез. Тау чыпчыгы семьялыгына керүче кыш ничәнче сан белән күрсәтелгән? Бу кышның исемен атагыз. Тау чыпчыгы семьялыгына керүче кыш ничәнче сан белән сурәтләнгән? Әлбәттә, аның исемен атарга кирәк булачак. Камил, әзер булсагыз, рәхим итегез. 3нчесе кара бүрек. Кара бүрек микән? Биредә. Көндәш команда. Төгәллибезме җавапны? Тау чыпчыгы семьялыгына керүче кыш 3нче рәсемдә бирелгән. Аның исеме Гади Имән Борын. Нәкъ менә Гади Имән Борын турында сүз бара иде әлеге сорауда. Ләкин сез аны дөрес танып алдыгыз. Миңа калса, шушы очракта шулай ук һәр ике командага да берәр балл китәчәк. Бер-берегезгә булышып җавап бирәсез әлеге турда. 10нчы сорау чиратта. Бытбылдыклар кышлау өчен кайсы айда очып китә? Бытбылдыклар кышлау өчен кайсы айда очып китә? Бытбылдыклар кышлау өчен сентябрь аенда очып китәләр. Әлеге кышлар сентябрь аенда җылы якларга очып китә һәм кышларга китә. 11нче сорау. Кара бүрек күбрәк кайсы агач үскән урманнарда уялый? Яна яңгыратам сорауны сезнең өчен. Кара бүрек күбрәк кайсы агач үскән урманнарда уялый? Казан егетләре командасы, тыңлыйбыз сезнең җавапны. Безнеңчә Ылыс һәм Нарат урманнарында уялый. Димәк, кара бүрек Евразиянең ылыслы урманнарында яшәй инде. Төгәл агачларга килгәндә, әлеге сорауның дөрес җавабы Нарат агачлары. Афәрин. 12нче сорау чиратта ул фото сорау рәвешендә бирелгән. Карыйбыз экранга, дуслар. Ничәнче сан белән күрсәтелгән кыш? Тайга хуҗасы. Бу кышның исемен атагыз. Ничәнче сан белән күрсәтелгән кышны без Тайга хуҗасы дип атыйбыз. Һәм әлбәттә кышның исемен атарга кирәк, Зифа. Тайга хуҗасы кышы 3нче рәсемдә Күрсәтелгән. Бирелгән. Аның исеме Әрбет чыпчыгы. Әрбет чыпчыгы дип кабул итәк сезнең җавапны һәм сезнеңчә әлеге кыш 3нче санасында бирелгән. Шулаймы? Әйе. Афәрин, дуслар, бер бал сезнеке. Инде хәзер беренче турның бары бер генә сораулары калып һәр бер командага. Сезнең өчен шәхсән әлеге сорау Казан егетләре командасы. Күп канатның тагын нинди исемнәре бар? Берсен булса да атап китәргә кирәк. Күп
Чемпионатның тагын нинди исемнәре бар? Казан егетләре. Безнеңчә урман сайысканы тагын бар. Урман сайысканы һәм шулай ук аны имән каргасы дип тә йөртәләр. Миңа калса сезнең җавап дөрес. Беренче турның соңгы соравын яңгыратам сезнең өчен Ташкыннар командасы. Ул дәксыманнар семьялыгына керүче кош ояларын куе дала үсемлекләре арасында җирдә кора. Татарстанның кызыл китабына кертелгән. Сез кайсы кош турында? Ул дәксыманнар семьялыгына керүче кош ояларын куе дала үсемлекләре арасында җирдә кора. Татарстанның кызыл китабына кертелгән. Сез кайсы кош турында? Әлеге сорауда Безнең җавабыбыз дала кошы. Дала кышы дип әйтте Зифа, әлеге сорауның дөрес җавабы чыннан да дала кышы, һәм әнә шундый дөрес җавап белән без төгәлрәп торабыз уеныбызның беренче турын. Барлык төзәтүләр һәм өстәмәләр белән нәтиҗәләр түбәндәгечә. Исәп 9-га 7 һәм әлегә алда Ташкыннар командасы. Котлыйбыз аларны һәм алкышлыйбыз. Тапшырыбызның икенче блиц сорын карыйсыз, хөрмәтле дуслар. Әлеге турда без катнашчыларыбызның җавапларын вакыт белән чиклибез, ягъни барлык сораулар һәм җаваплар өчен 1 генә минут 60 секунд вакыт биреләчәк. Әлеге турда Ташкыннар командасының вәкиле Искәндәр, синең белән башлап җибәрәбез. Дулкынлану хисләре бармы? Бераз гына. Ни өчен? Белмим. Чөнки алда сине сораулар көтә, ләкин бер үк борчылма, чөнки сораулар җиңел булырга тиеш. Сиңа бары тик игътибар белән тыңлап җавап бирергә кирәк булачак. Аңлашыламы? Башлыйбызмы? Әйе. Башладык. Керпе төлке кайсы җан иясе кышны йоклап үткәрә? Белмим. Керпе. Виноград сүзе кайсы хәрефкә тәмамлана? Да. Дөрес. Баклажан ул нәрсә? Яшелчә. Дөрес. 7-гә 5 кушка җавап. 13. 12. Ипи сүзендә ничә тартык аваз бар? Бар. Дөрес. Самолет вертолетларны йөртүче һөнәр иясе ул кем? Летчик. Пилот. Дөрес. Арыслан сүзе рус теленә ничек тәрҗемә ителә? Лев. Дөрес. 9-ның квадрат тамырасы ничәгә тигез? 3. Дөрес. Шалкан, шпинат кайсы яшелчәнең яфрак өлешен ашыйлар? Шалкан. Шпинат. Грамм ул нәрсә үлчәү берәмлеге? Белмим. Авырлык. Авазы тартыкмы, сузыкмы? Сузык. Дөрес. Ай юкыш кыйкысыннан кайсы ел фасылында уяна? Яз. Дөрес. Лениногорск ул нәрсә? Шәһәр. Дөрес. Туп сүзендә ничә аваз бар? 3. Дөрес. Макты сүзенең антонимы? Белмим. Ачулана араша у сүзенең нечкә пары? Дөрес. Александр Ключерев ул кем? Язучы. Композитор 3 см ничә миллиметрга тигез? 30. Дөрес. Афәрин Искәндәр. Йөреп чыкты. Казан егетләре командасының иң кыю вәкиле белән эшне алып барабыз. Рамазан, әзерме син икенче турга? Әйе. Авыр булып күренәме сораулар? Баразрак. Авыр түгел, чынлыкта бары тик игътибар белән тыңлыйбыз һәм җавап бирәбез, яме? Әгәр белмисең икән, белмим яисә алга дип әйтәсең һәм без чираттагы сорауга күчәбез. Барлык сораулар һәм җаваплар өчен шулай ук аналогия рәвештә 60 секунд вакыт биреләчәк. Әзер булсаң, башлыйбыз. Әзерме? Әйе. Башладык. Торна кайсы сукышы озын тупшыклы? Белмим. Торна. Рояль сүзендәге соңгы хәрефне атагыз. Ничкә? Дөрес. Коала ул нәрсә? Хайван. Дөрес. 14-тән 7-не алга җавап. 7. Дөрес. Порт сүзендә ничә сузга аваз бар? 1. Дөрес. Газета, журнал, хат ташучы һөнәр иясе ул кем? Белмим. Почтальон. Фил сүзе рус теленә ничек тәрҗемә ителә? Слон. Дөрес. 25-ның квадрат тамырасы. 5. Дөрес. Кишер редис кайсы яшелчәнең кабыгы да эче дә бер төстә? Белмим. Кишер. Минут ул нәрсә үлчәү берәмлеге? Вакыт. Дөрес. Т авызы тартыкмы, сузыкмы? Тартык. Дөрес. Урман болыннарда беренче чәчәкләр кайсы ел фасылында күренә башлый? Җәй. Яз. Владивосток шәһәре кайсы илдә урнашкан? Россия. Дөрес. Төньяк сүзендә ничә хәреф бар? 6. Дөрес. Киң сүзенең антонимы? Тар. Дөрес. Киң сүзенең антонимы? Тар. Егетләрнең һәр икесе дә бик уңышлы йөреп чыкты. Әлеге турны нәтиҗәләргә килгәндә алар түбәндәгечә. Ташкыннар командасының вәкиле Искәндәр беренче булып эшкә кереште һәм ул 18 сорауның 12-сенә дөрес җавап бирде. Аның көндәше Казан егетләре командасының вәкиле Рамазан 15 сорауның 11-нә дөрес җавап бирде. Инде гомуми нәтиҗә әлегә 21-гә 18 алда Сары өстәл вәкилләре.
Уйының соңғы хәл иткеч һәм иң күләмле турын башлап җибәрәбез. Иң күләмле дигәннән, аны без шартлы рәвештә 2 өлешкә бүлеп уйнатабыз. Беренчесендә исә, хөрмәтле командалар, біз сезгә фотосурәт тәкъдим итәбез. Фотосурәттә гадәттәгечә танылган кеше. Әлеге шәхес турында сез ниләр беләсез? Тарихка ул нәрсәсе белән кереп калган? Буларның барысы да сездән һәм иң элек бирем сезнең өчен зәңгәр өстәл вәкилләре Казан егетләре командасы. Әзермесез? Әзер булсагыз тыңлыйбыз сезне Казан егетләре командасы. Рәдиф Сәгъди 1957 елның 17 июлендә Казан шәһәрендә туа. Ул кечкенә вакытын әнисенең туган авылында үткәрә. Кама Тамагы районының Балчыклы авылында. Ул кечкенәдән театр түгәрәгенә йөри башлый, баянда уйнарга өйрәнә башлый. Спорт белән бик ныклап шөгыльләнә башлый. Казанның театр училищесын бетерә. 1998 елда язылган әсәр Яз Кәрим Тинчурин театрында уйнала. Ул аңа бик күп популярлык алып килә. Рәдиф Сәгъди балалар өчен бик күп әсәрләр яза. Аларның арасында Баһадурның яңа дуслары, Гүзәл Аппак Сылу һәм башкалар. Рәдиф Сәгъди романнар да язган, алар арасында канга буялган алтын һәм башкалар. Ул 2005 елда аңа Татарстанның атказан сәнгать эшлеклесе дигән исем бирелә. Ул 2000 елда Татарстанның язучылар союзына керә. Афәрин, Камил, алкышлар синең өчен. Эчтәлекле һәм иң мөһиме дөрес. Аналогик бирем көндәш команда өчен фотосурәт экранда. Кемне күрәсез? Ташкыннар командасы вәкиле Фирүзә әзер һәм без сине тыңлыйбыз. Бу рәсемдә сурәтләнгән Резван Хәмит. Ул татар драматургы, язучы. Резван Хәмит 1941 елның 24 октябрендә Башкортстанда Ермәкәй районы Усман Ташлы авылында колхозчы гаиләсендә туган. 70 еллар ахырында Резван Хәмит мәйданга чыккан. Аның беренче җитди әсәре "Синең урыныңа кайттым" драмасы 1977 елда язылган. 1978 елда Галиәскәр Камал исемендәге Академия театрында, 1981 елның Әлмәт дәүләт академия театрында сәхнәләштерелгән һәм Мәскәүдә урысчага тәрҗемә ителеп берничә урыс драмалары күрсәтелгән. Аларның исемнәре Каен җиле, Кайтар иде, Озын юлның тузаны һәм башкалар. Бу әсәрләр төрле театрларда куелган. Фирүзә, алкышлар синең өчен. Дөрес җавапны алдык үзеңнән. Өченче турның икенче өлеше белән дәвам итәбез, хөрмәтле дуслар. Әлеге өлештә без катнашчыларыбызга хәрефләре төшеп калган сүзләр һәм сүзсезмәләр тәкъдим итәбез. Төшеп калган хәрефләрне барлау сезнең истегездә, хөрмәтле катнашчылар. Әлбәттә, барлык кагыйдәләрне эшкә җигеп ясыйбыз. Башладык. Ниһаять, катнашчыларыбызның җавапларын тикшерәбез бергәләшеп. Беренче сүз тезмә сезнең өчен Искәндәр ярдәмгә мохтаҗ. Ярдәмгә мохтаҗ сүз тезмәсендә мохтаҗ сүзендә икенче иҗектә х хәрефе төшеп калган. Каты х дип аерабыз без аны, шулаймы? Әйе. Кабул иттек. Рамазан, сезнең җавап шул ук сүз тезмә. Каты хәрефе. Каты х хәрефе дип кабул иттек. Җавапларны егетләрдән карыйбыз экранга һәм тикшерәбез. Әфәрин, егетләр һәм аларның командалары. Икенче сүз тезмә. Моңлы курай. Ң хәрефе. Ң хәрефе дип кабул иттек. Сезнең җавапны Искәндәр, сез ничек уйлыйсыз? Моңлы курай сүз тезмәсендә моңлы сүзендә икенче иҗектә ң хәрефе төшеп калган. Ң хәрефе дип уйлыйсыз. Карыйбыз экранга һәм тикшерәбез. Әлбәттә, моң сүзеннән килеп чыккан моңлы сүзе ң хәрефе белән язылырга тиеш. Дәвам итәбез. Әбинең оныгы. Әбинең оныгы сүз тезмәсендә оныгы сүзендә
икенче ижектә хәрефе төшеп калган. Хәрефе дип кабул иттек. Аңлашылды, Рамазан? Без дә шулай уйлыйбыз. Хәрефе төшеп калган дип уйлыйсыз сез. Бар игътибар экранга. Әлбәттә, хәрефе турында сүз бара, икенче ижектә бигрәк тә. 4нче сүз тезмә, инглиз теле. Инглиз сүзендә ң хәрефе төшеп калган. Ң хәрефе дип уйлыйсыз сез. Искәндәр, сезнең фикер? Инглиз теле сүз тезмәсендә, инглиз сүзендә икенче ижектә ң хәрефе төшеп калган. Беренче ижектә. Беренче ижектә. Кабул иттек, сезнең җавапларны күчереп язганнар шикелле безнең егетләр. Карыйбыз экранга һәм тикшерәбез. Әлбәттә, биредә н хәрефе турында сүз бара. Дәвам итәбез. 5нче сүз тезмә. Йөзек каршы йөзек сүзендә хәрефе төшеп калган. Хәрефе дип уйлыйсыз сез, Искәндәр? Йөзек каршы сүз тезмәсендә, йөзек сүзендә беренче ижектә хәрефе төшеп калган. Бер тигез җавапларны алдык янә безнең егетләрдән. Карыйбыз экранга. Бу юлы сүз бер тигез дөрес җаваплар турында, димәк, һәр ике якка берәр балл китә. Дәвам итәбез. Кыңгырау, шыңгыз, соңгы сүз тезмә, Искәндәр, сездән. Кыңгырау шыңгыз сүз тезмәсендә, кыңгырау сүзендә икенче беренче ижектә ң хәрефе төшеп калган. Кабул иттек. Рамазан? Кыңгырау сүзендә ң хәрефе төшеп калган. Бар игътибар экранга. Әфәрин, дуслар, соңгы сүз тезмәдә сездән дөрес җавапларны алдык һәм шуның белән сорау-җавап өлеше уеныбызның тәмам бар. Бер генә сорау калып бара, ул да булса иң мөһим сорау. Кайсы команда бүген җиңүче исемен алып китәр безнең студиябыздан? Моны белер өчен мөхтәрәм экспертыбыз сүзне сезгә тапшырабыз. Бик күңелле бәйге булды әлеге бәйге. Миңа ике команда да бик ошадылар, бик матур итеп тулы җаваплар бирдегез. Егетләр, кызлар, шулай ук Ташкыннар командасы да, безнең Казан егетләре дә уңышлар телим сезгә һәм дә инде сезне бүгенге бәйгенең соңгы баллары белән таныштырып китәсем килә. Безнең Казан егетләре, ул безнең 171 мәктәп, 26 балл җыйды. Мин сезне егетләр өчен күңелдән котлыйм. Ә инде безнең җиңүчеләребез, ул Ташкыннар, 129 мәктәп, сезнең 29 балл. Чын күңелемнән котлыйм сезне. Шулай итеп, хөрмәтле дуслар, Тамчы шоу интеллектуаль күңел эш тапшыруның бүгенге җиңүчесе безгә мәгълүм. Сезгә аны тагын бер кат игълан итәм. Бүген җиңүчеләр 129-нчы мәктәп укучылары Ташкыннар командасы. Әфәрин, дуслар. Аларга каршы көрәшкән Казан егетләре командасы бүген 2нче урында. Сезне шулай ук котлыйбыз һәм алкышлыйбыз. Әлбәттә, бездән сезгә истәлекле бүләкләр, аларны безгә тапшырубызның фәнни консультанты Әнвәр Нурәхмәтулла Хуҗа Әхмәтов җиткерә. Бик зур рәхмәт аңа. Моннан кала Галәскәр Камал исемендәге Татар академия театры һәм Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театрыннан сезгә менә дигән бүләкләр. Алар сезгә чакыру билетларын тәкъдим итә. Театрларыбызга зур рәхмәтләрне белдерәбез. Бүгенге уеныбыз шуның белән тәмам. Алдагы атнада шушы вакытта шушы урында очрашканга кадәр Тамчы шоу интеллектуаль күңел эш тапшыруын карарга онытмагыз, исән-имин булыгыз.